Сетнерні улыш алу бәхеттен деп әйтергә кирәк. 1993 елны Киров исемендәге колхозда миңа алырга туры килде. 40 сетнер уңышны. Иң күп уңыш алган елларны үзенең кенәгәсенә теркәп килә Хәлим Салахов. 1964 елда Ямашев исемендәге колхоз гектарыннан 15 центнер уңыш алса, 71 елда Дуслык колхозы 20 центнер белән лидерлар рәтендә, 86 елда янәдән Дуслык 30 центнер белән, инде 1993 елда Киров исемендәге колхоз гектарыннан 40 центнер уңыш ала. Соңгысында ул үзе хезмәт куйган колхоз тулы бер организм, аны аерым карап булмый. Шуңа ул бер кеше генә хезмәте түгел ди тыйнак кына Хәлим Салахов. Тайсырда туган егет Түбәнуш мәктәбен тәмамлый, аннан Казан педагогика институтына укырга керә. 1969 елда Иске Кумазан авылында мәктәптә укыта. Белем бирү юнәлешен авыл хуҗалыгына үзгәртә. 1975 елдан башлап гомеренең калган эш дәврен район үсешенә багышлый, бигрәк тә авыл хуҗалыгы тармагында. Шушы мәсьәләләрне уңай ишкән вакытта халык белән бергә булу, халыкка мөмкинчелек тудыру. Икмәкләтә булсам, ул вакытларда салам пишән бирүләр бик авыр булды. Хезмәт көне белән ярдәм итү дисеңме? Производство тормышта төрле хәлләр була, уңай хәлләр, тискәре хәлләр. Кайбер тискәре хәлләрне, андый теге караңгы күренешләрне уздыра белү. Ул инде халыкка шундый уңай тәэсир итте. Халык ул вакытта ышаныч белән yıldan yıl hizmet hakkı müse vardı. Şanış bilen, ümit bilen yaşadı. Hem şu ümit neticesinde tırış hizmet koyup bugünkü dereceye kelip gittik. Eytik biz bugün şunday motor turmuşta yaşayımız iken, eytik bizning babaylar, etilerge bit ul turmuşunun Хәлим Салахов тәэсир оешканы күрмәсә дә, Советлар Союзы таркалганнан соң аның территориясендә Татарстан Республикасы барлыкка килгәнне ул әле дә бик яхшы хәтерли. Техникада мал да шул ук калды, хезмәт кенә механикалаштырылды. Хәзер аз кеше белән дә күп продукция җитештереп була ди сюжет герое. Башлагач, әйтик техникага бәйле башта бит инде ымтыйышлар була, башка трактор станцияләре. Аннан соң инде 54 елларда андай мөмкинлекне кирәк тапмыйлар һәм аннан соң оештыралар, артыйышлар. Соңгы вакытта сельхозтехника дип аталдылар, техника кернәп колхозлар кулына күчте. Булган техниканы ремонтлау өчен сельхозтехникалар керде. Менә кул хезмәте әкренәп җиңеләйде. Элек һәрбер хуҗалыкта 500-600 кеше дип эшләгән булса, хәзер инде механизаторлардагы терлекчеләр дә бермә-бер ким, шушы әз күләмдә булган механизатор кадрлар белән, терлекче иптәшләр белән күп күләмдә икмәк һәм авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерелә. Үсеш күренеп тора. Аның технологиясе шул ук кала. Әйтик җир, әйтик сыер, әйтик башка төрле җимертү маллары. Үткәнне сагынып искә ала, шул чорга бер көнгә генә булса да кайтып килергә хыяллана. Башлаган эшен ахырына кадәр нәтиҗәле эшләп чыгучы кеше бу теләгендә тормышка ашырды. Йолдызлар яңгыры муниципаль проектының тәэсир миниатюрасында катнашты. 5 минут кына булса да колхоз рәисе ролендә булды. Менә монда бүлмәдә мотор гына утырып, иштәш булыр микән ул. Менә алты иштәшләр, Аллаһтан авылга колхозга кисәгез. Сезгә нинди эшләр кирәк? Шунысын биреп җибәрәбез. 64 елны районда кукуруз ипи пешерә торганнар иде. Без авылдан ипигә килә торган идек. Менә шундый моментлар бар. Хәзер бит субханалла. Бөтен төрле продукция бар. Бөтен мөмкинлекләр бар. Ходай Тәгалә саулык бирсен дә, халык эшкә барсын, мотор итеп яшәсен. Мөмкинлекләр бар, бөтен нәрсә бар. Иртәгә Татарстан Татар автономияле Совет Социалистик Республикасы оешының 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Әлеге көнгә бәйле чаралар инде ярты ел элек башланды. Мамадышта 100 еллыкка багышланган парк ачылды, истәлек билгеләре тапшырылды. Шәхси эшмәкәрләр продуктларына махсус билгеләр ябыштырды. Йолдызлар яңгыры муниципаль проекты тәэсир номинациясе кертте.